алга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына Урта Терешка авылында гомер кичерүче мөхтәрәм якташыбыз Аминова Фәгимә Рызвановнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны гүзәл бәйрәме белән беренчеләрдән булып тормыш иптәше Фәрит Әббәсович котлый. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган, кадерле, яраткан хатыным. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле тормыш иптәшем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп, картлык көннәренә якынлаштык. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насып итсен бергә газизкаем, 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул, рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кирип кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз балаларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Кадерле Фәхимә Рызвановна, тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм ул юллаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнгә. Сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга бергәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнгә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен сиңа җан сөйгәнем, язмышымны гөлгә күмгәнгә. Күреп күзем туймас, сөеп күңел тынымас, мәхәббәтем булып килгәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә.
Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Фәгимә Рызвановна Аминованы матур туган көне белән шын күңелдән котлап иң җылы теләкләрен кызы Динара, тормыш иптәше Марсель, оныклары Алия һәм Самира җиткерәләр. Әнием 1956 елның 12 ноябрендә гаиләдә 4нче бала булып дөньяга туа, дип башлана аларның язмалары. Ул чакта заманалар авыр булу сәбәпле билгеле кыен балачак күрергә туры килә аларга. Ләкин шуңа карамастан, әниебез 8 еллык мәктәпне тәмамлап, әтисенең боеруы буенча укуын Мәләкәс шәһәрендә дәвам итә. Бухгалтер һөнәрен анда үзләштерә. Бабабыз ул чакта баласын белемле итәргә хыяллана. Авыл җирендә булса да, җылы кабинетта утырып эшләр идең балам дип, кат-кат аңа үгет, насихат бирә. Укып бетереп авылга, колхозга үз һөнәре буенча эшләргә кайта. Шул чакны булачак тормыш иптәше, яраткан әтиебез белән аралаша башлыйлар алар. Аннары әтиебезне армия сафларына алып китәләр. Аның кайтканын көтә. 1978 елны алар гаилә коралар. Инде 1 елдан соң нәсел дәвамчылары, беренче уллары абыем Фаил дөньяга туа. Тормышта төрле хәлләр була. Уңышлары да, авыр көннәре, җиңел шатлары да җитәрлек булгандыр. 1990 елны илебездә кризис чагында СССР таркалган вакытта икенче балалары, кызлары мин туам. Әйтергә кирәк, әниебез нинди авырлыклар гына булмасын, бер кайчан да алар алдында баш иеп туктап калмый. Киресенчә, балаларымның бар әйбере дә булсын дип тырышты. Мәктәпкә дә без гел матур киенеп, ару, пак килеш йөрдек. Безне бер генә дә анда хурлаучылары да булмады. Киресенчә, гел мактап кына телгә алалар иде. Әниебез җитәрлек таләпчән, ләкин гадел иде. Бер кайчан да безгә кул күтәрмәде. Кеше арасында үзебезне дөрес тотарга өйрәтте. Бер сүз белән әйткәндә, матур тәрбия бирде. Аның хакында сөйләргә күп була. Билгеле, әни бит ул бала өчен иң кадерле кеше. Без аңа мең рәхмәтле шундый кешеләр итеп безне тәрбияләгәне өчен. Колхозлар таркалгач тагын да авыррак булды. Ләкин бу юлы да без позитив якны таба алдык. Балачакта әниебез гел эштә булса, инде мин 10нчы сыйныфта вакытта колхоз таркалды һәм әниебез Аллага шөкер өйдә калды. Мине һәр чак тәмле ашлар пешереп, мәктәпкә озатып, каршы алып торды. Әле һаманда җыештырган пөхтә өй, кырган табыны, балачак исен хәтерләтеп күз алдымда тора. Шул чак уллары өйләнеп тә өлгерде, үз гаиләсе белән яши башлады. Ә мин исә Ульяновск дәүләт педагогия университетының филология факультетына укырга кердем. Әйтергә кирәк, әти-әни дә бик шат иделәр. 5 ел авыр булса да, миңа матди яктан укырга ярдәм иттеләр. Бу вакытта әтием нык ярдәмчем иде әлбәттә. 2011 елны әнием инде лаеклы ялга чыкты. Инде хәзер күрше-күлән, дуслар белән аралашып, безнең кайтканны көтеп, каршы алып, озатып, бала-аныклар бәхетенә куанып яши ул. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне догаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Оныкларыңа син иң кадерле, ягымлы әбекәй. Алар сине бик нык яраталар. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә.
Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә, күрәм хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре, газизкаем шөкер, көнләшә. Яраткан әбекәебез, бүген синең матур тулган көнең. Рөхсәт ит башлап, түбән генә башыбызны иеп, күз яшьләре аша рәхмәт белдерергә, дип башлый оныкларыгыз. Синең кулларыңнан язгы җилләр йомшаклыгын бит без тоябыз. Сине күргәч үз яннарыбызда иң бәхетле бала булабыз. Кытлы булсын матур туган көнең. Елмай әле, әйдә, уфтанма. 100гә җитеп, аннан үтеп китеп, гомердә дә җаным картаймы. Хөрмәтле Фәгимә Рызвановна, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, алар сайлап алган җырны сезгә бүләккә тапшырабыз. Гомерегез матур, туган көнегез котлы булсын.